балалар менә үзара ничектер бүленәләр. Кем белән ике бала бик аеруча дуст булырга мөмкин. Әлбәттә, алар бөтенсе дуст туган, әмма ничектер икесе үзара нык якын булырга мөмкин. Яшьтәш балалар үзара якын булырга мөмкин. Менә сез кем белән шулай якын идегез? Күбрәк Хәнифа белән. Әлбәттә, Хәнифа белән. Чөнки бит кыз баланың уртак үзләренең нәрсәләре бар. Үсәсең, үсмер чорга керәсең, кирәк әйберләре була. Ул инде мине әйткәнемчә, әнигә күрсәтмәгән әйберләр була. Бөтен уртак серләребез шулай. Ул кырыс апайдымы, тәрбияледер имсез? Юк инде, юк. Ул артык яратты. Менә иркәләү мәсьәләсендә әтиәнгә караганда ул артык иркәләгәндер әле мине. Безнең гаиләдә нишләп тору алтыным дигән сүз бар. Алтыннарда киеп үсмәдек инде, алтыным, алтыным дип бер-беребезгә шулай алтыным соңдан әйтә торган булай. Алтыным дип әйтергә ярамый икән, алтыным көмешем дип әйткән булай иде. Менә шулай итеп. Кем әйтмәсле, икенче әнидә булды инде ул минем. Укып Казанга, Мәскәүгә чыгып киткәннән соң бит инде интернатлар без күрше авылда йөреп укыдык бит. Ул миңа үзенә дә җитмәгән акчасын бандерольләр сала иде бәгъркәем, хәтеремдә әле. Алкалар салган, иннекләр салган булган, ул вакытта юк бит инде. Балдаклар салган, әлбәттә инде шунда бер матур гына кечкенә генә күлмәк, шулай кызларга киеп мактанып биргәнем хәтеремдә. Хәния кечкенә кыз, ул нинди иде? Хәнифа бер дә үзгәрмәде дияр идем мин. Чөнки шулай ук ашык күңелле, күңелчән, киң күңелле, җырлый иде, бий иде. Менә инде хатирәләрдән дә газажныларда шулай килде, язылып килде. Ул тирә-якта күрше кызларны барысын да үзенә чакыртып өйрәтә иде. Әлдә ул вакытта бәлки аның артист булам дигән хыялы булмагандыр. Әмма ләкин аларны инде программа төзеп, яңа елда безнең ишек алдында елка әтидән алып кайттырып, шулай әйлән-бәйлән уйный торганнар инде. Кечкенәдән шундый оештыручы булды, ой, ничек кенә оештыра. Әлдә шулай ул кайта икән, безнең закон, кем нәрсә эшләргә тиеш. Ул кайткач без 50 куш миллек бәйлибез. Җырлый. Ул инде безгә килеп өйрәтеп китә. Үзе дә бик оста бәйли иде. Инде матур итеп, урам якларда инде беседка дибез хәзер. Шунда шәйләр әзерләп, үз кыллары белән кайткан чакта һаман сабан туй иде инде. Элек тә шулай, хәзер дә шулай булды. Шуңа бик күңел яшәдек. Сезне тыңлыйм, сез үткән заманда сөйләмисез аның турында. Менә хәзер дә шулай итә дип сөйлисез. Менә хәзер дә кайта оештыра дип сөйлисез. Һәм сезнең өчен ул үткән заман юк кебек, шулай бит. Без аны гел менә хәзерге, бүгенге заманда сөйлисез. Чынлап та Замира шулай. Мин аның киткәнен бер һич кенә дә ышанмыйм. Фирза ханым, балачак ул әлбәттә күңелнең иң түрендә шундый бер кадерле хатирә булып саклана торган бер чор, бер вакыт, бер мизгел. Менә шушы балачак хатирәләрегезне әздәгез әле чыгарыйк әле, чыгарыйк әле. Исегездә калган бер шундый күңелле хатирә бармы Хәния апа белән бәйле? Уен дигәннән безнең эш һаман шул уен эшкә дә бәйле инде ул. Уйный торасың, эшли торасың, җәйләрен без көтүләр көттек. Матур итеп көтә торган идек. Үзебезчә экскурсия кебек була иде ул. Безгә матур итеп һәрберебезгә аерым-аерым ризыклар әзерләп бирә. Менә шул күңел чаклар искә төшкән. Һәрберебезнең агачыбыз бар иде. Исемнәр 6 бала икән безнең. Һәрбер төпкә язып исемнәребез язылган, уеп язылган. Менә шул матур хатирәләр.